Сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Бүген без серфинг белән шөгыльләнүче Айгөл апа белән танышабыз. Һәм без аның белән хәзер Skype аша элемтәгә керәбез. Сәлам, Айгөл апа. Сәлам, сәлам. Айгөл апа, ничек Яңа Зеландиядә һава торышы? Сездә хәзер нинди ел фасылы? Бездә көзнең беренче көннәре, әмма бик җылы һәм кояшлы, 20-25 градус тирәләре. Син хәзерге вакытта нинди шәһәрдә яшисең? Яңа Зеландия ошыймы? Мин хәзерге вакытта Окленд шәһәрендә яшим. Яңа Зеландия, әлбәттә, миңа бик нык ошый. Үзенең искиткеч матур табигате, социаль сәясәте һәм тормыш стиле белән ошый. Ә серфинг белән син күптәннән шөгыльләнәсеңме? Ни өчен нәкъ менә бу спорт төрен сайладың? Серфинг белән мин беренче тапкыр 2010 елда таныштым. Шуннан бирле бөтен ялларымны дулкыннар һәм океан булган җирдә үткәрергә тырыштым. Мин океанны яратам. Аның ниндидер тылсымлы көче бар кебек. Шуңа күрә серфингны бер күрүдә гашыйк булдым серфингка. Һәм миңа калса, серфинг ул спорт кына түгел, ул үзе бер фәлсәфә, энергия чыганагы, табигать белән бердәмләшү урыны. Серфинг белән шөгыльләнүнең авырлыгы нидә? Авырлыгы, мөгаен, барысы да синнән тормаганлыгы белән ул катлаулы. Мәсәлән, бүген син серфинг белән шөгыльләнергә булдың. Әмма дулкыннар һәм җил сиңа кирәкле шартлар тудырмый. Һәм гомумән, океанда бик сак һәм игътибар булырга кирәк, чөнки табигать көчләре көтелмәгән булып куярга мөмкин һәм кырыс булырга мөмкин. Айгөл апа, иң баштан нәрсәдән башларга кирәк? Минемчә, иң мөһим күнекмәләрдән серфингка кирәк булган ул гәүдәнең сыгылмалыгы, шулай ук баланс тотуы һәм йөзү. Йөзү батмау өчен генә түгел, шулай ук дулкынны тоту өчен бик көчле йөзәргә кирәк. Шуңа күрә йөзү, бию һәм йога белән шөгыльләнә шөгыльләнүдән башларга кирәк дияр идем. Серфинг белән бөтен кеше дә шөгыльләнә аламы? Әлбәттә, барлык кешеләр дә шөгыльләнә ала. Мин кечкенә балалардан алып 80-70 яшьлек апа-абыйларның дулкыннарны җитез тотканнарын күргәнем бар, шуңа күрә барысы да теләктән тора. Серфинг белән шөгыльләнү өчен һава торышы нинди булырга тиеш? Серфинг белән шөгыльләнү өчен өч мөһим һава торышының шартлары бергә туры килергә тиеш. Беренчедән ул свел, ягъни дулкынның биеклеге. Икенчедән суның күтәрелеше һәм чигенеше. Һәм өченчедән җилнең юнәлеше. Җил коры җирдән океанга таба исәргә тиеш. Бары тик шунда гына, шул вакытта гына җил дулкыннарның стенасын барлыкка китерә һәм шул вакытта гына серфинг белән шөгыльләнергә була. Кышларын серфинг белән шөгыльләнүчеләр нишли? Кыш вакытында океан туңмый, әмма дә ләкин суы бик-бик-бик нык салкын. Шуңа күрә кешеләр иң җылы костюмнарын кияләр, махсус ботинкаларын кияләр һәм серфинг белән шөгыльләнәләр. Айгөл апа, синең белән аралашу бик кызык булды. Бик зур рәхмәт сиңа киңәшләрең өчен. Серфинг буенча яңадан-яңа үрләр яуларга язсын. Бик зур рәхмәт, үзегезгә дә уңышлар. Дуслар, Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән булыгыз!